Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Икенче атна тоташ антирекорд куела. Татарстанда узган тәүлектә коронавирус йоктыруның яңа 848 очрагы теркәлде. Араларында 94 балалар. Иң күп авыручылар башкалада 453 кеше. Үсеш Зәй, Яшелүзән, Буа һәм Югары Осланда күзәтелә. 5 кеше, 2 ир-ат һәм 3 хатын-кыз вафат. Иң өлкәне 74 булган. Узган тәүлектә 4000 татарстанлы прививка ясата. Россия буенча карасак, яңа очраклар саны 141 меңнән артык. Чикләү кертелгән төбәкләр исемлегендә Воронеж өлкәсе дә бар. Монда бер атнага цирк, театр һәм кино заллары эшләми. Санкт-Петербургта үсмерләр музейга, зоопарк һәм кеше күп булган урыннарга кертелми. Архангельск белән Карелиядә, шулай ук Салихард шәһәрендә план буенча уздырыла торган операцияләрне балаларга, инвалид һәм яман шиш авыру булганнарга гына ясыйлар. Краснодар крае һәм Түбән Новгород өлкәсендә диспансерлаштыру һәм медицина тикшерүләре үткәрелми. Роспотребнадзор башлыгы Анна Попова исә ковидка каршы гадәттән тыш чаралар кертелмәячәк дип тә белдерде. Попова әйтүенчә, сәламәтлек саклау системасы инде сыналган ысулларга таяна. Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков бүген Казанның ашыгыч ярдәм станциясендә булды. Биредә ул кол үзәк хезмәткәрләре белән аралашты. Ашыгыч ярдәм хезмәтенә хәзер икеләтә җаваплылык йөкләнгән. Шулай ук министр Казанның 20нче сырхауханәсенә килде. Монда чират көтүчеләр белән сөйләште. Җитәкчелеккә халык үзерен өйдә ярдәм күрсәтү мәсьәләсен, экспресс һәм ПЦР тестлар ясауны аерым контрольдә тотарга кушты. Сәламәтлек саклау тармагына эш бермә-бер артты. Яңа штамм тиз юга диде министр. Жалобы на медперсонал. Все хорошо. Самый лучший. Мы приехали для того, чтобы... Очереди длинные. Мы понимаем всю ответственность, которая возложена на нас. Без хәзер көчтән килгәннең барысында эшлибез, әмма табиблар да авырый. Ашыгыч ярдәм хезмәткәрләренең 20% больничныйда. Мин халыкка мөрәҗәгать итеп шуны әйтер идем. Без сезгә ярдәм күрсәтер өчен бөтен көчебезне куябыз. Татарстанда ябылган мәктәпләрнең саны да арта бара. Бүгенгә инде 9 эшләми, Лоешта 4, Минзәлә районында 3, Тәтештә 2 уку йорты ябык, аерым бер сыйныфларны гына укыту турындагы карар 335 мәктәптә кабул ителгән. Бу алдагы көн белән чагыштырганда 75кә күбрәк дигән сүз. Узган тәүлектә иртәнге фильтрны 855 бала узмаган. Мәгариф министрлыгында өйләренә кайтарып җибәрелгән балалар бер-берсе белән аралашмаска тиеш дип искәртәләр. Россиянең кайбер төбәкләрендә укучылар өйдән торып белем ала башлады. Бурятиядә 9 һәм 11 сыйныфлардан тыш бар балалар да дистантта, Ставрополь краенда 1-дән алып 8 сыйныфка кадәр дәресләр үткәрелми. Оренбург, Псков, Тамбов һәм Чабаксарда да укучылар өйдән торып белем ала. Ленинград өлкәсендә 7 февральдән 20-сенә кадәр планнан тыш каникул кертелгән. Инде бер атна дәвамында Татарстанда 12 яшы тулган балаларга коронавируска каршы прививка ясыйлар, алар өчен махсус вакцина кайтарылды. Вирус кисәкчеләре микъдары 5 тапкыр кимрәк булганы, 3000 дәнәгә якын шундый препарат республика сырхауханәләренә дә таратылган. Теманы Руслан Хөснетдинов дәвам итә. Евгений Игнатьев Яшелүзәнең 15-нче мәктәбендә белем ала, вакцина ясатырга үзе теләп килгән. 15 яшьтән узганнарга әти-әни ризалыгы кирәк түгел. Яшүсмер хәзер сәүдә үзәкләренә, кино һәм концертларга йөри алачакмын дип шатлана. Моңа кадәр аны берничә тапкыр кире борган булалар. Как бы ходить, куда мне надо будет, спокойно. Бүген Евгений Игнатьевка прививка ясамадылар, аңа салкын тигән тулысынча терелеп бетүе кирәк. Аңа бер атнадан килергә куштылар. Сыйныфташы Данил Сичкарев тулысынча сәламәт, аңа вакцина ясадылар. Я спросил у родителей, не против ли они, и сам я был не против. Гыйнвар башында Яшелүзән район хастаханәсендә 40 дәнә Спутник М вакцинасы кайта. 20 укучы аның инде беренче компонентын алырга өлгергән. Баулы районында Спутник М компонентын 15 яшүсмер кадаткан. Районда 2000 укучы вакцина ясата ала. Я вакцинировался 3 дня назад. Эти 3 дня для меня прошли легко. Нам поступило на прошлой неделе 50 ампул. Безгә узган атнада 50 ампула Спутник М вакцинасы кайтты. Аның микъдары Спутник B-га караганда 5 тапкыр кимрәк. Вакциналаштыру Менделеевскида да тулы көченә бара. Для этого необходимо обратиться в поликлинику. Прививка ясату өчен сырхауханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә вакцинаны сәламәт балаларга гына ясыйбыз. Искәртеп узабыз, Спутник М-ны 12 яшы тулган мәктәп укучылары ясата ала, икенче компонентны 21 көннән соң кадатырга мөмкин. Руслан Хөснетдинов, Яңа Гасыр каналы.
Davam etamiz. Bugun prezident Rustam Minixanov ish safari bilan Olabug'a rayonida bo'ldi. Tataristonga Rosprirotnadzor xizmati yetakchisi Svetlana Rodionova keldi. Ular Sibur Holding jamg'iyatining idora raisi Dmitriy Konov bilan Olabug'a maxsus iqtisodiy zonasındagi sanoat maydonlari bilan tanishdilar. Birida rezidentlar soni yildan-yil ko'payib bora, hozir 57 uyushma ishli, iqtisodiy zonaning sanoat mumkinliklari da orta bora. Shunga kadrlarga ehtiyoj zo'r. Yetakchilarni Olabug'a politex o'qutuv o'zagi bilan da tanishtirdilar. Birida iqtisodiy zonada ishlay olirlik yuqori kvalifikatsiyali bilgichlar әзірлейлер. Ustaxonalar, oldingi texnologiyalar, laboratoriyalar, stanoklar bilan jihozlantirilgan. Kelешекте Olabug'a politex o'zagida dunyo darajasındagi bilgichlar әзірлеу uchun o'qutuv infrastrukturasi da buldirilacak. Yılına 10,000 studentga bilim беру mümkünligi de var. Onlarni ilning turli tubaklaridan jalb etib ko'zda tutila. So'ngidan Rustam Minixanov, Svetlana Rodionova, Dmitriy Konov qatnashында Sibur Holding ham Olabug'a iqtisodiy zonasi xizmatdashligi masalalari bo'yicha da kengashma o'zdi. Түбән Камада яңа Alifin комплексы төзелеше дәвам итә. Бүген эш барышын җитәкчеләргә дә күрсәттеләр. Ул Түбән Кама нефтехимның мөһим проектларының берсе. Alifin комплексы елына 600 мең тонна этилен җитештерә алачак. Комплекс елына 1 миллион 800 мең тонна бензин эшкәртергә мөмкинлек тә бирә. Яңа җитештерү предприятиесендә алдынгы технологияләр генә кулланылачак. Бу экологик куркынычсызлык өчен эшләнә. Түбән Кама нефтехимиясе әлеге максаттан җиһазлар урнаштыруга гына 5 миллиард сумнан артык акча сарыф иткән. Аны төзү Россиянең 2030 елга кадәрге химия һәм нефть химиясе комплексын үстерүнең стратегик планына кертелгән. Предприятиенең төзелеш мәйданы 34 гектар, комплексны 2023 елның 1нче яртысында ачарга планлаштыралар. Бүген Түбән Кама нефтехим һәм Росприроднадзор арасында хезмәттәшлек турында килешү дә имзаланды. Әлеге документ әйләнә-тирәне саклау программаларын тормышка ашыру турында, шул исәптән экология илкүләм проекты буенча да уртак эшчәнлек алып барылачак. На протяжении всего периода строительства мы будем здесь находиться. И по итогу... Төзелешнең ахырына кадәр без монда даими булачакбыз. Әлеге объект иң югары нормативлар буенча төзелә. Комплексны сафка бастыру гына түгел, чистарту корылмаларын төзекләндерү, аларны тиешле таләпләргә туры китерү дә мөһим. Дөньядагы иң яхшы стандартларга җавап бирерлек объект кулланылышка тапшырылыр дип ышанам. Для нас, как для компании, Безгә беренче чиратта кешеләрнең экологик яктан чиста мөхиттә яшәүе мөһим. Түбән Кама нефтехимның экологик күрсәткечләре яхшы булган мәйданчык итү төп бурыч. Бүгенге документта моның буенча шәнәсе проектлар хакында килештек. Бу һавага һәм суга зыянлы матдәләрне чыгаруны контрольдә тоту кебек чаралар. Алар Түбән Кама нефтехимның иң яхшы экологик стандартларга туры килерлек итәргә тиеш. Шәһәр халкының яшәү шартларын яхшырту өчен. Килешү нигезендәге максат әйләнә-тирәгә зыян салуны киметү. Барлык эшләрдә шәһәр халкының тормышын яхшыртуга юнәлтеләчәк. Хәзер табигатькә күзәтчелек итүче хезмәткәрләрнең эш сыйфаты тагын да яхшырачак, оперативлык арта. Бүген президент Түбән Камага эш сәфәре вакытында Росприроднадзор идарәсенә 10 машинага сертификат тапшырды. Шулай ук Татарстан буенча лаборатор анализ һәм техник исәпләүләр үзәге филиалы һәм Идел Чулман төбәкара идарә белгечләре яңа бинага күченде. Татарстан президенты Росприроднадзорның киңәйтелгән утырышында Чулман суларының федераль проект буенча чистартыла башлаячагы турында да җиткерде. Тулырак Рази Гыймаев. Приобретено 10 легковых автомобилей. Хәзер табигатькә күзәтчелек итүче хезмәткәрләрнең эш сыйфаты тагын да яхшырачак. Оперативлык арта. Бүгеннән Татарстандагы Росприроднадзор оешмасына президент 10 машинага сертификат тапшырды. Биналарда яңа хәзер, шартларда заманча. Монда Татарстан буенча лаборатор анализ һәм техник исәпләүләр үзәге филиалы һәм Идел Чулман төбәкара идарә белгечләре эшләячәк. Без инде үз вакытында лабораторный анализлар үткәрәчәкбез. Нарушенияларны тапканда гаепле кешеләрне штрафларга тартачакбыз һәм әйләнә-тирә мөхитне уңайлы шартларны тудыру өстендә эшләячәкбез. Түбән Камадагы сәнәгать оешмалары эше куәтләнү белән бергә аларның табигатькә тәэсирен дә ныграк контрольгә тотарга кирәк, Рустам Миниханов. Гадәттән тыш хәлләрне булдырмау, яхшы экология татарстанлылар өчен мөһим. Наша главная цель власти в чем? Это качество жизни людей. Вода, воздух, среда обитания, она должна соответствовать. Поэтому в этом направлении республики очень много делается. Вам большое спасибо. Все проекты, которые сегодня реализуются, они только проходят самые строгие экологические
экспертизу. Федераль оешма җитәкчесенә рәхмәтен белдереп, ул уртак эш башкарганда белгечләрнең һөнәри осталыгы да, аларның тәэмин ителеше дә мөһим икәнлеген искәртте. Очень важно показать, что то, что на нас сейчас тратит республика, то, что нам дает сейчас правительство Российской Федерации... Түбән Кама зур сәнәгать кластеры, аның халкы нинди экологик мөхиттә яшәвен белеп торырга хокуклы. Республика җитәкчелеге тырышлыгы белән хәзер без үзгәрешләргә вакытында мониторинг ясый алачакбыз. Халык зарына җавап итеп, кирәкле урынга тиз арада барып җитү мөмкинлеге бар. Татарстанлылар турында кайгырту бар икәнлеген шулар дәлилли. Көнүзәк мәсьәләләрне Росприроднадзорның Идел-Шулман төбәгара идарә белгечләре киңәйтелгән утырышта карады. Татарстандагы 9,000 ярым оешма әйләнә тирәгә начар тәэсир иткән өчен акча күчерә, 1000 артыгыннан экологик салым алалар. 100дән артык оешма җитәкчелеге экология таләпләрен урап узарга теләгән. Рөстәм Миннеханов андыйлар белән сүз кыска булырга тиеш ди. 2021 елда 360 яңа объект исәпкә куелды. Дәүләт экологик күзәтчелеге нәтиҗәләре буенча 49 объектның категориялары арттырылды. Безнең максат әйләнә-тирә мөхиткә тискәре йогынты ясаучы барлык объектларны исәпкә алу. Иделне чистарту федераль проекты буенча Куйбышев һәм Чабаксар су саклагычлары кылышлана. Алардан ел саен 3800 үрнәк алып торалар. И мы тоже всегда просим вашей поддержки. Есть программа «Волга», чистая Волга. Но Волга половина состоит из Камы. Программы Камы-то нет. Ну что мы будем только работать по Волге, а если Кама, значит, сбрасывать сюда. Вот я давно уже с 98-го в правительстве, вот уже 12 лет президентом. Таких программ, которые появились в рамках национальных проектов и национальных, никогда не было. Рөстәм Миннеханов 100 гектардагы ләмле басуларны эшкә яраклы итү бурычын куйды. 10 ел буена тупланган проблема ди ул. Складывались десятилетиями вот иловые поля. Это 100 гектар, значит, такого состояния, и ее невозможно без федеральной поддержки решить. Мәскәү кунагы утырышта катнашкан барлык төбәкләр вәкилләре белән дә экологик башлангычларны бергәләп тормышка ашырырга кирәклеген әйтте. Мы готовы к диалогу, мы готовы к консультированию, мы готовы к рассмотру ваших проектов. Түбән Камадан Радик Гыймаев, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Яршалыда 7 яшьлек кызга йорт өстеннән кар ишелеп төшкән. Аның әнисе һәм әнисе белән балалар мәйданчыгына барышы була. Яңа шәһәрдә урнашкан бу йорт электротехниклар идарәче оешмасына карый икән. Шәһәр прокуратурасы аларга карата кеше тормышы өчен куркыныч тудырган хилафлыкларны бетерү турында күрсәтмәдә чыгарган. Бала зыян күрмәгән, ләкин куркып калган. Әмма торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре гаип белән килешми. Алар түбәләрне һәр даим чистартабыз. Кар балкон кәрнизеннән төшкән дип саный. Аны чистарту безнең вазифага керми. Искизгә төшерәбез, республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгы узган җомгада муниципалитетларга кар явуга әзер булырга, түбәләрне вакытында чистартырга кушкан иде. Я была вся в снегу, мне и на лицо, и в нос попал даже снег. И я чуть не задохнулась. Она очень сильно испугалась. Ул бик каты курыкты, сулыша алмыйм дип кычкырды. Көтелмәгәндә булды бу хәл. Күрше йортлардан кар төшмәй, ә бу йортларның 6-нчы катын өстәп төзеделәр. Шуңа ул проблемалы булып кала. Чистка кровель производится регулярно. Түбәләрне кар яуган сайын чистартабыз. Бу йортта вакытында кардан арындырылды, ләкин ул түбәдән түгел, ә балкон кәрнизеннән төшкән. Аларны чистарту идарәче оешма күрсәтә торган хезмәтләр исемлегенә керми. Фатир хуҗалары үзләре чистартырга тиеш. Казанда исә бер машинага кар төшкән, алгы тәрәзәсен ваткан, түбәсен сыткан. Социаль челтәрдә шундый фото урнаштырганнар. Бу хәл профессор Камай урамында килеп чыккан дип язалар. Яршалыда Россиядә беренчеләрдән булып иң зур кан тамырын протезга алыштыру буенча уникаль операция ясадылар. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары аортаның күкрәк һәм корсак өлешләрен ясалмага алыштырган. 4 этаптан торган операция барышында табиблар барлык кирәкле кан тамырларында саклап кала алган 50 яшьлек пациент Ютазы районыннан 2 ел эчендә аорта белән бәйле берничә операция ясаткан булган. Монысын тирән наркозда тән температурасын 28 градуска кадәр төшереп эшлиләр. Баш миенә кан 10 минутка килми торган, әлегә ир үзен яхшы хис итә ди табиблар, аны өенә кайтарганнар. Аорта өзелү яки аның тукымасы катламнарга аерылу очрагы 100% үлем белән төгәлләнергә мөмкин. Табиблар операцияны 22 сәгать ясый.
Босма матбугатның тиражы кимесе дә Татарстанда мәгълүматны укып кабул итүчеләр арткан. Шул ук вакытта тикшерелгән сыйфатлы мәгълүмат эзләп күпчелек интернет киңлекләрен айкый. Ә монда тамашачының игътибарын җәлеп итүдә әһәмиятле мәгълүмат, күңел ача торган мәгълүмат белән көндәшлеккә очрый. Матбугат өлкәсендәге үзгәрешләр турында бүген Татмедиа Республика агентлыгының Юмоклау коллегиясе утырышында сөйләштеләр. Анда президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров катнашты. 2021 ел журналистлар өчен нинди була? Аудиторияны саклау өчен масса күләм мәгълүмат чаралары алдына нинди яңа бурычлар куела? Тулырак Рания Абдрахманова. Татмедиа агентлыгының коллегиясе ел сайын традиция буенча күргәзмәдән башлана. Гәҗит журналлар яңа форматларын тәкъдим итә, телеканаллар үз контенты белән таныштыра, радио яңа мөмкинлекләрен күрсәтә. 70 ел элек кешеләрнең иләрендәге радио алгычлар менә шушындый булган еллар дәвамында аларның формасы үзгәрә, кичерәя. Ә хәзер радио тыңлау өчен гомумән мондый җайланмалар кирәкми. Дөньяның теләсә кайсы урыныннан радионы онлайн форматта заманча технологияләр ярдәмендә тыңларга мөмкин. Алып баручыларга да эфирга чыгу өчен студияда утыру мәҗбүри түгел, алар менә шушыннан ук туры эфирга чыга ала. Бүген тыңлаучыларның утырышта катнашырга килгән җиреннән Әсгат Сәфәров сәламләде. Сәламәтлек саклау, коронавирус белән көрәш, кызыл зонадан репортажлар. Соңгы 2 елда масса күләм мәгълүмат чаралары язган сөйләгән иң кайнар темалар бу. Гомумән 2021 ел вакыйгаларга бай булды. Журналистлар ил күләм проектлары, республика программалары, туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы, иң зур сәяси вакыйга сайлау һәм халык санын алуны актив яктырткан. Узган елның бер күренеше пандемия башланганнан бирле гәҗит журналларның тиражы Россиядә 2 тапкырга кими. Шуңа да карамастан Татарстан әлегә иң күп укучы төбәкләрнең берсе булып кала. Узган ел аудитория мәгълүматны иң күбе интернет сайтлардан, телевидение аша һәм социаль шелтәрләрдән алган. Ил буенча шундый тенденция бара. Бүген инде традицион матбугат чараларын да онлайннан башка күз алдына китереп булмый. Неотъемлемой частью стали онлайновые мобильные каналы доставки контента. Онлайн мобиль каналлар аша мәгълүмат җиткерү, укучы белән социаль шелтәрләр аша аралашу хәзерге матбугатның аерылгысыз өлешенә әйләнде. Шул ук вакытта чикләүләр чоры профессиональ редакция тарафыннан әзерләнгән, дөрес тикшерелгән сыйфатлы мәгълүматка ышаныч артуын тагын бер кат күрсәтте. Элек җәмгыятьтә бары тик аралашу чыганагы гына булган социаль шелтәрләрдә хәзер мәгълүмат чыганагы булып тора. Шуңа мәгълүматны төрле чыганаклардан тәкъдим итә белү кирәк. Әйтик, ТНВ телеканалы әзерләгән контентны барлык социаль шелтәрләрдә табып кара була. Кайда һәм ничек уңайлы? Каналның Instagram сәхифәләренә 170 меңгә якын кеше язылган. YouTube'тагы каналны 130 меңнән артык кеше карый. Язылучылар 100 меңгә тулгач, ТНВ видеохостингның көмеш тимәсенә лаек булды. Гомумән ТНВ 2021 ел ахырына Татарстанда иң еш карала торган каналлар исемлегендә беренче урынны алды. Без сериаллар шыра башладыбыз, музыкаль тапшыруларыбыз бик үзгәрде. Мюзикллар чыгарбыз. Шуларны халык бик яратып карады, һәм хәзер дә бик яратып карады. Бу эшне кабатта алга барырга кирәк, аны туктамаска кирәк. Монсы беренче, икенчесе безнең яңалыклар, алар бик сыйфатлы дәрәҗәдә эшлиләр һәм алар түгел вакытлыча һәм кирәкле кешегә кирәкле информацияны биреп торалар. Шуңа күрә аларның да менә өлеше күп дип саныйм. Иң зур безнең куаныч инде безнең профессиональ коллектив, хәзер профессионаллык бөтен җирдә дә кирәк. Әмма шундый профессионалларга матбугат өлкәсендә кытлык зур. Бүген 5 төрле юнәлештә эшләүчеләргә ихтыяҗ бар. Бу хәбәрче, режиссер, СММ белгеч, мөхәррир һәм реклама буенча белгеч, һәм министрлыкларга матбугат сәркатиплары җитми. Безнең иң мөһим темаларның берсе кадрлар. Чөнки дөнья бик тиз үзгәрә һәм өлгерергә журналистка бик авыр. Менә без әйтәбез инде хәр Татмедиа нигезендә корпоративный университет ясарга һәм постоянно укытырга. Масса күләм мәгълүмат чараларының мөһим аудиториясе балалар. Алар өчен кызыклы, файдалы булган контент ясау киләчәгебезнең тәрбияләү дигән сүз. Бу хакта сөйләгәндә Салават күпере, Сабантуй, Ялкын һәм Идел журналлары укучыларын берләштергән Татмедиа Junior юнәлеше уңышларын шулай ук Шаян ТВ телеканалы өчен билгеләп үтмәү мөмкин түгел. Яңа адымнарны куллану нәтиҗәсендә сабыйларны һәм укучыларны туган телдә аралашу һәм белем алу белән кызыксындыру мөмкинлек булды. Бу юнәлештә эшне дәвам итәргә кирәк, киңәйтергә дә кирәк. Рәхмәт менә бүген Зилә ханым да ишәтү сезгә Сабантуй, Шаян ТВ
дөрес юлда, уңай юлда барасыз. Республикадагы барлык милли теле һәм радио каналларны берләштерүче онлайн мәйдан ясарга җыйналар. Ул мобиль кушымта форматында булыр дип планлаштырыла. Чөнки хәзер тамашачы гаджетларда утыра. Әсгать Сәфәров әйтүенчә, анда исә социаль яктан әһәмиятле мәгълүматта күңел ача торганы да, реклама һәм ялганы да тулып ята. Шушы шартларда тамашачының игътибарын җәлеп итү һәм аңа хак мәгълүмат җиткерү мөһим. Наша задача с вами обеспечить доступ к информации на удобных каналах, в удобном формате. Коммуникацияларны цифрлаштыру белән бер рәттән традицион масса күләм мәгълүмат чаралары турында да анатырга ярамый. Цифрга күчү укучы өчен мөмкин кадәр комфорт рәвештә узырга тиеш. Шуңа да журналистларның һәм газетларның цифрлы архивын булдыру уңай башлангыч булып тора. Бүген матбугатта озак еллар эшләүче хезмәттәшләребезне билгеләп үттеләр. ТНВның яңалыклар хезмәте продюсеры Радик Фәрхуллинга Татарстан президентының рәхмәт хаты тапшырылды. 7 дней тапшыруы мөхәррире Илзирә Юзаева һәм әдәби-музыкаль тапшырулар редакциясе мөхәррире Әлфирә Мәхдиева Татарстанның от казанган матбугат хезмәткәре исеменә лаек булдылар. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстан Дәүләт Советы Дәүләт Думасының 2нче укылышына төбәкләрдә хакимиятне оештыру турында федераль закон проектына 13 төзәтмә кертергә ниятли. Бүген аларны Дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә комитеты утырышында карадылар. Дәүләт Советы республикада җирле үзидарә башлыкларын сайлау системасын калдырырга тәкъдим итә. Шулай ук закон кабул ителгәннән соң күчеш чорында өстәмә сайлау үткәрү мөмкинлеген карауларын сорый. Федераль реформа буенча Татарстанда 956 муниципалитетның 911 бетереләчәк, алардагы хезмәткәрләрне җирле хакимият органнарына күчерергә уйлыйлар. Искезгә төшерәбез, закон проекты Дәүләт Думасының 1нче укылышында кабул ителгән иде. Хәзер аны 2нче укылышка әзерлиләр. Төбәкләрдән тәкъдимнәр дә туплана. Ел ахырына кадәр Татарстанда тагын 9000 хуҗалыкка социаль газлаштыру программасы буенча зәңгәр ягулык киләчәк. Аларның участокларына кадәр газ трубасы бушлай сузыла. Гыйнвар аенда республикадагы 1000-нән артык җир кишәрлегенә ул инде килеп җиткән. Быел бу эш өчен Газпром 2 миллиард сумнан артык акча бүлеп биргән. Газ кертү өчен гаризаны үзегез яшәгән район хакимияте яки дәүләт хезмәтләре порталы, шулай ук Россиянең бердәм газлаштыру операторы сайты аша бирергә мөмкин. Шулай ук 1нче һәм 2нче группа инвалидларга, күп балалы һәм физик мөмкинлеге чикле баласы булган гаиләләргә, Бөек Ватан сугышы ветераннарына, бер кешегә туры килгән керемнәре 10 000 сумнан кимрәк булган гаиләләргә 80 000 сумга кадәр субсидия да каралган. Категориясенә карап, аның суммасы да аерыла. В программе Дагестан участвует. Газлаштыру программасында катнашу өчен җир участогы милек итеп рәсмиләштерелгән булырга тиеш. Бу төп кагыйдәләрнең берсе. Бүгенге көндә Татарстандагы шәхси йортларның 99,62%-ында зәңгәр ягулык бар. Әлмәт районы Тихоновка авылындагы йортлары янып беткән гаиләгә ярдәм кирәк. Фаҗига бер атна элек килеп чыга. Санаулы минутлар эчендә Макаровларның өе көлгә әйләнгән. Ут капканда хуҗабикә өйдә була, аны алып чыгарга өлгерәләр, әмма йорт эчендә бары бер дә янып бетә. Менә узып баручылар төшергән видео. Иртәнге сәгать 9 Тихоновка авылында агач йорт яна. Игорь Макаров анда әнисе белән яшәгән, әмма ут чыккан көнне өйдә булмый. Әнисе аңа шалтыратып, янабыз дип әйтергә генә өлгерә. Я подъехал. Мин кайтып җиткәндә, әле янгын сөндерүчеләр дә, ашыгыч ярдәм машиналары да килмәгән иде. Ишек алдына кергәч, утның йортны инде камап алганын күрдем. Бик тиз булды ул. Соңрак билгеле булганча, хуҗабикә янкырмада җылыткыч кабызган була. Үзе үй эшенә кирип киткән. Электр чабганда кыска ялганыш килеп чыгып, йортка ут каба. Янгынның сәбәбе торак йорт янындагы янкырма бинасында электр чабыгының кыска ялганышы. Она находилась здесь уже на подоконнике. Павел Варфоломеев таксида эшли, әлеге йорттан төтен чыкканын ул беренчеләрдән булып күреп алган. Наталья Самаровна тәрәзә аша чыгара. Попыталась уже вылезти. Ул үзе чыкмакчы булган, әмма көче җитмәгән дип аңладым. Тәрәзә төбендә аңын югалткан килеш ята иде. Төтөнгә тончыккан күрәсең. Мин аны урамга алып чыктым. Успела вытащить. Ул тәрәзәдән йорт документларын гына ыргытырга өлгергән. Таксист вакытында күргән, аны чыгарган. Рәхмәт аңа. Әнинең күзләре, куллары пешкән, төтен белән агуланган. Хәзер Наталья Самарова хастаханәдә, хәле тотрыклы, әмма терелеп беткәч кайтырга өе генә юк. Документлар, җиһазлар, киемнәр дә барысы янып беткән. Әлеге ханым пенсиядә, улы нефтчеләр оешмасында электромонтер булып эшли. Аның эш урыныннан матди ярдәм күрсәткәннәр, әмма ул акчалар гына җитмәячәк. Әлмәт волонтерлары да әлеге гаиләнең кайгысына битараф калмаган. Безгә хат килде WhatsApp аша, ярдәм кирәк дип бу егеткә. Без номерын таптык та шалтыраттык. Киемнәр янган, документлар кирәк ясарга хәзер. Аннары кирәк акча күтәрергә бу өйне.
стройматериал кирәк инде. Вот этот наш дом, который начал я строить. 13 ел элек Игорь Макаров үзләре яшәгән йорт янында яңа үй төзи башлаган. Инде түбә астына кергән, әмма аны төзеп бетерер өчен акчалары булмый. Әлегә аларны танышлары яшәп торырга үзләренә чакырган. Любая помощь. Без һәр төрле ярдәмгә рәхмәтле булачакбыз. Төзелеш материаллары булса да ярый. Турыр, урыныбыз да юк бит. Тамчыдан күл җыела диләр Макаровлар гаиләсенә сез дә ярдәм итә аласыз. Акча күчерү өчен телефон номерын һәм реквизитларны экранда күрәсез. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Инде башка темаларга бу атнада кәлүшләрнең туган көне авыл халкының көн күрешендә алыштыргысыз булган бу аяк киеменә 200 ел тулды. Татарлар да әби кәлүше дип танылу алган бу аяк киемен Америкада уйлап тапканнар. Россиягә ул 19 гасыр ахырында килеп җитә. Кәлүш юбилейна багышлап Казанның социалистик көн күреш музеенда махсус күргәзмә дә ачтылар. Аларның гадиен дә иң үзенчәлеклеләрен дә күрергә мөмкин иде. То, что можно назвать прообразом галош, это такие лапти, деревенские лапти. Күргәзмәдәге экспонатлар Гәлүш тарихын сөйли. Әле берничә дистә ел гына иң популяр булган аяк киеме 19 гасырда барлыкка килгән. 200 ел элек Америка уйлап табучысы Чарльз Гудьер каучуктан резина ясарга өйрәнә. Шуннан соң Гәлүш җитештерә башлыйлар. Россиягә әлеге аяк киеме 19 гасыр ахырында үтеп керә. 1860 год. 1860 елда Петербургта Гамбургтан килгән эшмәкәр Гәлүш фабрикасын ача. Россия Америка резин мануфактурасы берлегенә оештырган. Тик Гәлүшләре кыйммәт була. Ул заман акчасы белән 4 сум. Әлеге чор өчен бу бик зур бәя. Гади халыкның андый ук акчасы булмаган. Гәлүш күргәзмәсе Казан халкының гына түгел, туристларның да игътибарын җәлеп иткән. Поскольку я из Петербурга, Мин үзем Питердан һәм безнең шәһәрдә дә Гәлүш заводы бар иде. Узган гасырның 90 елларында ул ябылды, аның территориясендә Гәлүшләрне әле дә табырга була. Я, например, помню... Мин әбиемнең Гәлүш белән йөргәнен хәтерлим. Аның көндәлеккә дә, кунакка да кия торганы бар иде. Бакчада исә гел әлеге аяк киеменнән эшләде. Гәлүш киеп сугышканнар да бик ватан сугышы елларындагы салкын кышларда алар солдатларның итеген чыланудан саклаган. Татар авылларына Гәлүш 70нче еллардан соң киң үтеп керә. Бүгенгә кадәр ул җир кешесенең алыштыргысыз аяк киеме шәһәр базарларында да Гәлүшләр сатыла. Бу галушларны инде без итекләргә киертәбез. Галушлар бик күп инде алар. Алар бар бит инде менә галушлар булай кия торган. Менә бу әби галушы называется. Гәлүшне хәзер дөнья күләм дәрәҗәдәге подиумнарда да күрергә мөмкин. Әлеге аяк киеме яшьләр арасында да популярлаша. Социаль конкурс музеендагы Гәлүш күргәзмәсе 15 февральгә кадәр эшләячәк. Руслан Судинов, Искәндәр Гыймаддинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнсез эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бөгелмә Баулазнака Әлмәттә алмашынучан болытлы көн кар явачак, 1 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы җепшик кар температура нибары 0 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр температура 1 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча-Кукмара, Балтачта болытлы кар явачак, 2 градус салкын. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә юеш кар температура 0 градус. Чиста Нурлат Мамадыш, Чирмешәндә явым-төшемнәр 1 градус салкын. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциягез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Боль в коленях становится пыткой. Поставили мне протез, а он не прижился. Встать на ноги я не смогла. В Доктор Ост пообещали помочь спасти уцелевший сустав без операции. С помощью инъекций нового поколения мы научились восстанавливать утраченные хрящевые ткани и возвращать подвижность сустава. От протезирования я отказалась. Очень надеюсь вылечить оба колена и больше не вспоминать про боль никогда. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганагы. Фармлент аптекаларыннан сорагыз. Белешмәләр өчен телефон 8 927 236 71 75.
Мәркәзебез Казанда болытлы көн, явым төшемнәр көтелә. Температура көндез 0-2 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 94%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торыш турында әлегә менә шулай иде, көннәрегез куанычлы үтсен.